Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле дин кардәшләрем, Хузур ТВ каналында гаилә дәресләрен дәвам итәбез. Һәм бүген без кайбер җегетләребез акчам юк, торырга урын юк, өйләнүдән баш тарталар, өйләнергә куркалар. Шул турында сөйләшербез. Җәмәгать, әлбәттә, замана шундый дип әйтүчеләр дә бар. Социаль якларыннан кризис, башка төрле-төрле без яңа сүзләрен өйрәндек. Вәләкин ничек вакыт үзгәрсә дә, ничек без алга таба торсак та, нинди заманалар килсә дә, безгә даими рәвештә мисал булып тора торган ул пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Ул нәрсәләрен әйткән, өйләнегез, әү өйләнмәгез дип әйткән, әйдәгез, анын сүзләрен карап чыгыйк әле. Расулыбыз саллаллаһу алейхи вә сәлләм янына бер яшь җегет килә, я Расулилла, өйләнсәм ярыймы? Шунда Расулыбыз саллаллаһу алейхи вә сәлләм әмер итеп, әйе, өйлән ди. Һәм Аллаһка тапшыр ди, һәм аңла һәм бел ди, һәрбер ризык, кайсы бу дөньяда килә, ягъни җәмәгать ул безнең эшебездә, безнең пенсияләрдә, безнең укуларыбыз, дипломнарыбыз, зарплатларыбыз бөтенесен хәл итүче Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә Расулыбыз саллаллаһу алейһи нәрсә ди? Аллаһка тапшырып өйлән ди. Әгәр дә кем әле өйләнә алмый, ягъни матди ягыннан куркып, вәләкин э, курку да дөрес түгелдер, шунда Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә ди? Шушы кешеләр ураза тотсыннар ди. Шушы кешеләр ураза тотсыннар ди. Һәм монда ике сәбәп җәмәгать. Иң беренчедән, әлбәттә, ураза тоткач безнең хәлебез бетә. Әлбәттә, ураза тоткач, хәл беткәч, эшләгәч, тырышкач, гаилә турында уйламыйсың. Өйләнергә дип уйламыйсың. Һәм икенче ягы да бар. Шунда Расулыбыз саллаллаһу алейхи вәсәлләм нәрсә ди? Шушы ураза тоткан көннәрдә, шушы ифтар ашау алдыннан бер мизгел бар ди. Шунда һәрбер дуабызны Аллаһ Тәгалә кабул итә. Шуңа күрә җәмәгать, ягъни Расулыбыз хәтта ураза тот дип әйткән булса да, ул күбрәк дуга кыл. Аллаһ Тәгаләдән сора һәм Аллаһу субханаху ва тәгаләгә тапшыр, тәвәккәл кыл һәм өйлән дигән сүзләрен аңлата. Һәм җәмәгать, әлбәттә, Расулыбыз саллаллаһу алейхи вә сәлләм кемдер әйтергә мөмкин, ул әллә кайчан яшәгән. Вәләкин Расулыбыз саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең сүзләре алар ахыр заманга хәтле барачак һәм алар һәрбер вакытка туры киләчәк. Шуңа күрә җәмәгать шуны Аңлыйк һәм Расулыбыз саллаллаһу алейһи нәрсә ди? Әгәр дә сезгә, сезнең кызыгызны сорарга килгәннәр һәм сез шушы җегеткә карагач, дин ягыннан әдәпле, тәртипле, бөтен яклап туры килә икән, Расулыбыз саллаллаһу алейһи нәрсә ди? Куркмагыз. Нәрсә ашарлар микән? Башка әйберләрен куркмагыз ди, тәвәккәлләп кызыгызны бирегез ди. Шуңа күрә бу сүзләрне җегетләребезгә дә әйтик. Һәр ризыкны бирүче Аллаһу субханаху ва тааля. Хәзрәт, әле бит эшем дә начаррак, әле зарплатам да бәләкәйрәк. Әйе, без шундый җегетләрен күрәбез. Вәләкин алар хәзер 35-тә, 45-тә, хәтта кайберләр 50 яшькә дә килеп җиткән, хәзер дә зарланалар. Әле зарплатам бәләкәй, әле тегесе, әле бусы. Вәләкин җәмәгать Аллаһу субханаху ва тааля Коръән китабында үзе безгә карап нәрсә ди? Һәм шайтан ди, сезне ачлык белән куркытачак. Һәм чын, менә шушы фикер, акчам юк бит, каян акча алыйм, ничек аны тагын хатынны да карарга кирәк бит, әгәр дә шуба сораса ничек алыйм микән дип, җәмәгать, ул шайтан фикерләре. Һәм шайтан шуны белән ләгънәт Аллаһ алейһ безне куркыта. Һәм Аллаһ Тәгалә дәвам итеп нәрсә ди? Вәләкин ризык бирүче мин ди Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә Аллаһка тапшырып, җегетләр, вакытны сузмыйк. Чөнки сез күпме вакытны сузсагыз, аны хәзрәт баштан машина булсын, баштан торырга урын, квартир, өй булсын, аннары өйләнермен. Әйе, без шундый гаиләләрен дә күрәбез һәм статистик нигезендә җәмәгать шушы бөтенесе бар. Ул япь-яшь кызны үзенә ала, вәләкин кыз булган әйберләргә ихтирам белән, булган әйберләргә ничектер аларны саклап карамый, чөнки ул әзер әйбергә килгән. Һәм безнең күрше халык нәрсә ди? Әгәр дә син генералның хатыны булырга теләсәң, син курсантка кияүгә чык ди. Шуңа күрә курсант вакытларында, шушы яшь чакларында өйләник, җәмәгатүл мөслимин, Аллаһка тапшырып өйләник. Вәләкин Расулыбыз нәрсә ди? Иннәмәл әгъмалу бинният. Һәрбер гамәл нияттән тора ди. Шунда без өйләнгәндә ә, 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 карап торыйк әле дип өйләнмәгез, ярамый. Гомергә бергә булырбыз, гомергә бергә торарбыз һәм Аллаһ Тәгалә ризыкны бирүче. Чөнки башка хадис шәрифләрендә Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә нәрсә ди? Һәр кешегә ризык язылган һәм сез хатынны алганда да хатын да үз ризыгы белән килә ди. Хатынның да ризыгы бар. Шуңа күрә җәмәгател муслимин, шунда безнең иман, безнең ышану, безнең Раббыбыз Аллага тәвәккәлләү җитми. Без ниндидер материаль әйберләргә ышана башладык. Без капиталист булдык. Шуңа күрә бу әйберләрен, шайтан вәсвәсәләрен йөрәкләребездән ташлап, без чын мусульман булыйк. Ризыкны бирүче Алла, куркытучы шайтан, шул турында онытмыйк. Шушы акча ягыннан, мал, мөлкәт ягыннан без балаларны да тапмыйбыз. Карасак, хәзерге статистик нигезендә һәрбер гаиләдә берешәр бала. Җәмәгать, әзрәк борылып карыйк әле безнең әби-бабайларыбыз вакытларына. Кайчан һәрбер гаиләдә унышар бала булган иде. Памперс та юк иде. Әллә нинди автомат стиральный машиналар да юк иде. Әллә нинди зур-зур иләр юк иде. Вәләкин Аллаһка ышану, Аллаһка тәвәккәл һәм Аллаһ Тәгаләнең сүзе Мин сезгә ризык бирәм. Һәрбер бала үз ризыгы белән килә, хатыны да үз ризыгы белән килә. Шуңа күрә җәмәгать, әлеге Без хәзер күрәбез, хөкүмәткә дә рәхмәт әйтәбез. Әгәр дә икенче бала тапсагыз, хөкүмәт нәрсә ди? Сертификат, акча бирәм ди. Вәләкин җәмәгать шул ук хөкүмәткә, анда эшли торган кешеләргә йөрәкләренә кем салды? Аллаһ Тәгалә салды. Ягъни хөкүмәт аша Аллаһ Тәгалә ризыгын бирә. Өченче бала булса җир бирәбез ди. Аны да кем күңелгә салучы? Аллаһ Тәгалә салучы. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән өмет өзмәгез. Балалар табыгыз. Һәм Аллаһ Субханаху ва Тәгалә үзем ризык бирәм, үзем киендерәм, үзем ашатам ди. Аллаһга шөкер, әнә күпме гаиләләрен карасак, кемнәр тәвәккәлли, кемнәр Аллаһка тапшырып балаларын таба, берсе дә ач утырмый, берсе дә соралып йөрми, берсе дә памперсыз йөрми. Чөнки Аллаһка ышансак, үзебезне мусульман дип йөртсәк, Лә иләһә иллаллаһ, Мухаммадур Расулуллаһ дип иман кәлимәләрен әйтсәк, без Алладан өмет өзмик. Алла Тәгалә бирүче. Шуңа күрә хөрмәтле яшьләр, хөрмәтле әти-әниләр, сез дә үз яшьләрегезгә, үз балаларыгызга өйрәтегез. Ризык бирүче Алла. Кызым, куркма, тап, без дә бар бит. Әнә шул ук пенсияне, хөрмәтле әби, бабай, менә сез шушы Хузур ТВ каналын карыйсыз, шул ук сезгә пенсияне күтәрүче дә, бирүче дә, әйе, хөкүмәт, вәләкин әмер бирүче Аллаһ. Ягъни һәр нәрсәне, ризыкны бирүче Аллаһ. Бәлки шушы сезгә өстәгән акча ул булачак оныкның ризыгыдыр. Шуңа күрә баш тартмагыз. Күбрәк итеп оныклар булсын, күбрәк итеп балаларыгыз булсын һәм шунда Аллаһ Тәгалә бәхет, бәрәкәт бирәчәк. Аллаһу субханаху ва тааля безгә карап, җәмәгать, менә Коръән китабы, ул Раббыбыз Алланың сүзләре, Аллаһ Тәгалә үз әмерләрен, сүзләрен безгә әйтә. Һәм шунда Коръән китабында Раббыбыз субханаху ва тааля нәрсә ди? Әстәгъду биллаһи минәш шайтанир раҗим. Инналлаһа мәгас сабирин. Аллаһ субханаху ва тааля сабырлы кешеләр белән бергә булачак һәм аларга ярдәм итәм, ди Аллаһ Тәгалә. Шуңа төрле хәлләр була, әйе, яшьләр өйләнгән, әйе, әле общежитиедә торалар, хәлләре авыр, бик зарплатлары да юк, ашарга да җитмәскә, квартир арендага алырга да мөмкинлекләр юк. Шунда җәмәгать нишлик? Әйе, без Инстаграм ачабыз, без телевизор кабызабыз, анда безгә матур-матур рәсемнәрен күрсәтәләр, ничек кызлар үзләре теләгән кибетләргә йөри, теләгән кафеларда утыралар. Вәләкин җәмәгать бу рәсем генә. Бу рәсем генә. Сезгә дә авыр, аларга да авыр. Һәр кешегә Аллаһ Тәгалә төрле-төрле сынауларын җибәрә. Шуңа күрә сезгә килгән шушы вакытларда килгән сынауларын без үтик, без сабыр итик. Һәм Аллаһу субханаху ва тааля нәрсә ди? Әгъуду биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва бәгъдәл усри юсра. Һәм авырлыктан соң сезгә ярдәм бирермен ди. Һәм сезгә җиңелрәк булыр ди. Шуңа күрә җәмәгать шушы яшь вакытларын әти-әниләрегездән дә сорагыз. Аларга да яшь гаиләгә бәлки бер кастрюль дә булмагандыр. Алар да шулай ук общежитиеләрдә торгандыр. Алар гомумән машина күрмәгәндер. Шуңа күрә җәмәгать һәр кеше аны шушы этапларын үтә. Бер студент вакытларында Аллаһ Тәгалә разый булсын, ач бит барыбер ризык та җитми башка. Бер бай абзыйлар үзләрен зур иләре, зур мунчалары безне кунакка, ял көннәргә кунакка чакыра иделәр. Безне футбол уйната иделәр. Кич белән мунча кертеп безне ашата иделәр. Үзенчә изгелек кыла иде. Шунда бер дә онытмыйм шушы абыйлардан берсе әйтә, менә ди, сез укыйсыз, безгә карыйсыз. Кара әле монын машинасы, монын тегесе, ие, мунчасы. Вәләкин сез ди өстәге айсбергның өстән күренә торган ак карны гына күрәсез. Аста күпме ачлык булган, күпме авырлык булган, сез аны күрмисез ди. Шуңа күрә җәмәгать, без дә телевизор кабызган саен матурлык күрәбез. Вәләкин анын артында күпме сабыр итүләр, күпме дога кылулар, күпме я Раббым ярдәм бир дип җылап-җылап сораулар, күпме гыйбадәт итүләр, Күпме көн-төн кылган хезмәтләр. Шуңа күрә, хөрмәтле кызлар, яшь киленнәр, яшь әниләр, әйе, авыр, вәләкин Алланың вәгъдәсе бар, авырлыктан соң җиңелрәк булыр. Шуңа күрә, борын төшермәгез. Бисмилла, я Раббым, ярдәмнәреннән ташлама дип, тырышыгыз, эшләгез, дога кылыгыз. Шунда Алла Тәгалә бәрәкәтен, унышын бирәчәк. Расулыбыз саллаллаху алейхи ва сәлләм безгә бик күп вакытта бәрәкәт турында әйтә. Гаиләдә бәрәкәт бар ди. Әгәр дә ир эшләп, игә хәтта бер кисәк ипи китерсә дә, ул садака булыр, ул бәрәкәт булыр ди Расулыбыз саллаллаху алейхи ва сәлләм. Нәрсә ул бәрәкәт, җәмәгать? Менә без аны күрмибез. Өйгә кайткач, кайбер көннәрен без бер тәлинкә ашны ашыйбыз да туябыз. Кайбер көннәрдә икешәр, өчәр тәлинкә ашыйбыз да туеп булмый. Менә ул бәрәкәт. Кайбер вакытта бер стакан чәй эчкәч, хушланасың, туясың. Кайбер вакытларда берничә пиала чәй эчәсең дә, нишләптер эчәсе килә. Менә ул күзгә күренми. Кемдер шушы бәләкәй зарплат ал, алгач, рәхәттә, бәрәкәттә яши. Шуңа күрә җәмәгать гаиләдә бәрәкәт, бер-берегезгә юл бирүдә бәрәкәт, бер-берегезгә ярдәм итүдә бәрәкәт. Шуңа күрә аерым-аерым тору ул бәрәкәтсез тору. Бергә гаилә корып, балаларын табып тору күпкә хәерлерәк һәм күпкә күбрәк итеп Аллаһ Тәгалә шунда бәрәкәтен бирәчәк. Шуңа күрә куркмагыз, оялмагыз, Аллаһка тапшырыгыз һәм өйләнегез һәм кияүгә чыгыгыз. Раббыбыз Субханаху ва Тааля әле шикләнеп тора торган җегетләребезгә дә, кызларыбызга да тәвәккәл бирсен. Сез бисмиллахир рахманир рахим, я Раббым, хәерле хатын бир, хәерле ир бир дип Алла Таалядан сорап, әгәр дә сезнең кулыгызны сорыйлар икән, ошый икән, Тапшырыгыз Аллага. Алла Тәгалә ризыгын да бирүче, Алла Тәгалә саклаучы, Алла Тәгалә ашатучы да, киендерүче дә Раббыбыз Аллага тапшырыгыз. Шунда Алла бирсә, Алла Тәгалә бәрәкәтен дә бирер. Куркмагыз, оялмагыз, өйләнегез, гаиләләрен корыгыз һәм Хузур ТВ каналында гаилә дәресләрен карагыз.